yollardan. Ufukine yaşır neşter yavrular, yandırılarım ışır yollardan. Kadirli vatandaşlar, hürmetli konaklar, hayırlı kеш dostlar, hayırlı kеш Түбән Камалар. Минемчә, без барыбызда киләчәк өчен тавыш бирдек. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәрберегезгә сәламәтлек, эшегездә уңышлар һәм гаилә бәхете телим. Республикабыз һәр вакыт алда булсын. Хөрмәтле хезмәттәшләр, быел ТССРның төзелүгә 100 ел. 100 ел эчендә Татарстан җитди адым ясады. Күп кенә күрсәткечләр буенча лидер республика. Сүздә юк. Безгә әле бик күп мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк. Шул исәптән 2нче гимназияның капиталь төзекләндерү, яңарту эшләре башкарылырга тиеш. Моннан тыш Түбән Камада аквапарк төзү. Түбән Кама халыклы рәвештә Россиянең иң алдагы шәһәрләренең берсе. Бүгенге көндә халкыбызның теленә, мәдәниятенә, гореф-гадәтләренә зур игътибар бирелә. Бу өлкәләрдә җиңүче дип танылган һәм бүлеккә лаек булган Татарстан егетләренең, кызларының исемнәрен аеручы зур горурлык белән атый. Булар Айгөл Фәргатовна, Диана Ахунова, Зөфәр Ахмет Кутусович һәм Ильяс Шәйхматов. Бүген алар бу залда. Егетләр һәм кызлар, басыгыз әле. Әйдәгез аларга тагын бер тапкыр кул чабыйк. Без сезнең белән горурланабыз. Бәхеткә күрә мондый кешеләр бездә күп. Авырлыклардан курыкмыйча, бары аларга алга барырга кирәк. Габдулла Тукай да үзенең шигъри юлларында нәкъ менә шуңа әнди. Эшләгез. Иң мөкаддәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер бер җимеш. Әлбәттә, алда эшләребез күп. Бергәләп без барысын да булдырырбыз. Рушат, гүзәл, говоришь красиво, но эшегез күренми. Финал кайчан башланды? Айгөл Фәргатовна һаман сүз әйтмәде. Игътибар өчен бик зур рәхмәт. Сине Татарстан, алыштарым ышыр yollardan. Безнең барыбызны да сәламләр өчен Татарстан Республикасы Түбән Кама муниципаль районы башкарма комитетының яшьләр эшләре идарәсе җитәкчесе Аитова Айгөл Фәргат кызы чакырыла. Хәерле кич, кадерле кунаклар, тамашачылар, финалистлар. Мин үз мөһим сүзләрен әзерләп язып алдым, онытмас өчен. Татар яшьләре өчен бу бәйге чыннан да зур бәйрәм, сәләтле, уңган, акыллы, ә иң мөһиме, үз телен хөрмәт иткән яшьләр бергә җыелган бүген. Әйдәгез, безнең яшьләребезгә алкышлар әле. Дулкынланалар. Бәйге 13-нче тапкыр үткәрелә һәм катнашучылар саны елдан-ел күбәя. Быел конкурста 47 кеше үз көчен сынап карады. Шундый сәләтле, акыллы